Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламе зур Чирклей авылына аша. Бүген үзенең 68 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле якташыбыз Аюпова Гадилә Азымҗан кызы каршылый. Аны гомер тантанасы белән ихластан яраткан тормыш иптәше Месуд. Балалары Галия, Нурия, Рафаэль һәм Рафик. Килене Айгөл, кияүләре Әнвәр һәм Ильяс. Оныклары Илдар, Лилия, Галия, Ләйсән, Камил һәм Камилә кытлылар. 1952 елның 12 августында җир шарына татлы авазын безнең газиз кешебез салган. Гади авыл баласы буларак үсеп, 1972 елны газиз әтиебез, яраткан тормыш иптәше Месуд Мөдәррис улы белән гаилә коралар. Татулыкта 4 балаларын тәрбияләп үстерәләр. Җаным, бәгырем, кояш нурым. Җәйге кояш нурларына күмелеп килгән туган көн бәйрәмең котлы булсын. Синең белән бергә пар канатлар булып, тормыш сукмагыннан атлавыма мин бик шатмын. Танышуыбызның беренче көннәреннән үк мин тормышымны чын мәгънәсендә бәхетле итә алучы кеше нәкъ син икәнлеген аңладым. Безнең гаилә коруыбызга да инде 48 ел. Шул вакыт эчендә мин сине сайлавыма бер генә тапкыр да үкенгәнем булмады. Син иң саф, иң ачык күңелле, мәхәббәтле, аңлый белүче, кайгыртучан хатын һәм бик яхшы ягымлы әни. Мин һәр вакытта да әти-әниеңә шундый искиткеч яхшы, игелекле кеше, тугры дус, ышанычлы хатын, җылы күңелле әни тәрбияләп үстергәннәренә рәхмәт укып яшим. Син булмасаң, сөеклем дип, мин кемгә дәшәр идем? Мәхәббәтнең бөек көчен тоймыйча яшәр идем. Минем шиксез шатлыгым да, бәхетем дә син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Мәрхәмәтле булган язмыш, бергә бәйләгән юлларны. Аннан әти-әни иткән, шөкер, үстердек без инде балаларны. Әни, 3 хәрефтән торган бу сүздә күпме наз, җылылык һәм күңел тойгысы. Әни, һәр кеше өчен иң кадерле, иң сөйкемле зат ул. Аның күзләре шундый ягымлы һәм мулаем, әйтерсең бөтен дөньяның акылын һәм сабырлыгын җыйган диңгез. Әниләрнең сүзләре шундый татлы, туң йөрәкләрне эретерлек җылы. Бары әнкәйләр йөрәге генә шул кадәр түземле, шәфкатьле, яшәргә көч, дәрт бирүче, гомер буена кайгы шатлыкларны уртаклашучы һәм тормыш бизәге булган кадерле әниебез. Без беләбез, әни. 4 баланы үстергәндә әткәй белән сез күп авырлыклар күрдегез, ләкин бер кайчан да төшенкелеккә бирелеп зарланмадыгыз. Без сездән гел үрнәк кенә алып яшибез һәм барысы өчен дә рәхмәт әйтәбез. Туган көнең белән сине кадерлебез. Гаиләдә якын кешеләрең сау-сәламәт булсыннар. Бала хәсрәте күрергә язмасын. Балаларыгызга картайган көннәрегездә дә терәк булып, ә сезгә гомере буе алар янәшәсендә кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Без сине барыбыз да үлеп яратабыз һәм бары бәхеткә төренеп яшәреңне телибез. Балаларның йөрәге син, гаиләнең терәге син, иминлекнең терәге син, һәр кемнең иң кирәге син. Бәйрәм белән сине, әни. Кая барма, шунда әнкәй йөзе. Кая барсам, әнкәй күңелдә. Әни генә шулай синең өчен җанын биреп яши гомергә. Авырсаң янда тора ул, төн буе керфек какмый, үз саулыгында кызганмый, ул безне саклый, яклый. Рәхмәт яусын безнең әнкәйгә дә. Аларгадыр бөтен авырлык. Әнкәйләргә якты йолдызлардан, я кояштан һәйкәл салырлык. Җан җылысын тоя күңелебез, әнкәй көчен тоя кулыбыз. Үпкәләмәсен, әнкәйләргә гел изгелек кенә кылабыз. Хөрмәтле Гадилә Азымҗановна, бар изге теләкләр дә кабул булсын. Бәхетле булып алдыда гомер кичерегез. Тапшыруда сезнең өчен музыкаль бүләк яңгырый. Bilsәм иде әнкәй уйларың, кояш балкыган
rahat мәңгі яшәнгәй сиңа рәхмәт. Син туганда кояш туган, агачка кошлар кунган, туган көнең белән әникәем, еллар суда якса да мәңгегә синең белән тугрылыклы газиз йөрәгем. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнгәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән котлыймын ем сине, саулык телим бәхет шатлык, чикләп үтсен кайгы хәсрәт, син булганда яшәү рәхәт мәңге яшәнгәй сиңа рәхмәт. Туган көнең белән сине, кошлар сайрар